Мәскәүдә яшәүче татар яшьләре бер дә тик тормый. Премьерасы җәй көне булган «Мәхәббәт ул йөрәк эше» фильмы турында без инде сөйләгән идек. Әлеге картинаның авторы һәм продюсеры Гаяр Нуриманов тик тормас кеше булып чыкты. Ул әлеге мәхәббәт кыйссасының икенче өлешен төшерә. Хәзер инде тулы метражлы итеп. Дөрес, фильмның икенче өлеше рус телендә, әмма игътибар үзәгендә татар гаиләсе һәм аның проблемалары. Күптән түгел мин Мәскәү өлкәсендә булып кайттым һәм бюджеты берничә миллион сум тәшкил итәчәк фильмны төшерү шаһиты булдым. Хәзерге вакытта без Мәскәү өлкәсе Мытищи районында биредә «Мәхәббәт ул йөрәк эше» фильмының дәвамы төшерелә һәм Марат Ихсанов дигән егет Мәскәү өлкәсен татар көйләренә күмә, татар көйләрен яңгырата. Марат, хәерле көн, хәлләр ничек? Исәнмесез? Нинди көй уйнадың әлегенә? Бу безнең Сергач татарларының гимны дип әйтергә мөмкин, кыска көйләр. Безнең тамашачыларыбызга да берничә елны уйнап күрсәтә аласыңмы? Була. Рәхим. Җырлыйлар да биләр, хай сафа җегетләр. Сафа җегетләр, кинолар төшергәндә дә юк безнең кебекләр. Зур рәхмәт, Алла бирсә тагын берничә айдан татар мишәрләре төшерә торган әлеге фильм әзер булачак. Инде бүгенге сәхнәләре нәкъ менә шушы татар йортында төшерелә. 10-нчы күренеш, 2-нче дубль, камера, мотор, киттек. Юк, режиссерга ошамый. Яңа баштан төшерәбез. Мәскәү өлкәсендә урнашкан коттеджларның берсендә «Мәхәббәт ул йөрәк эше» 2 фильмы төшерелә. Мәскәү татар яшьләре һәр якшәмбе әлеге йортта җыелып, атна сайын фильмның яңа күренешләрен тасмага төшерә. Процесс катлаулы, халыкны оештырасы бар, әл ярый татар гаиләсе йортын кызганмый, төшерергә рөхсәт бирә. Атна сайын йортны бушатып тора, эшләсеннәр генә. Римма Галлямова фильмда төп рольне башкара. Бүген иң авыр сценкаларның берсе, миңа сообщаетеләр, что минем ирем үлгән автокатастрофада. Вот, миңа кирәк аны по максимуму яхшы гына сыграть. Мама, а почему он ушел? Он, может, обиделся на меня? Может, я что-то не так сделала? Нет. Он просто сейчас у Всевышнего смотрит на тебя и на меня. Мама, а где он сейчас? На небесах? Мама, я скучала по папе. Я даже скучала. Безнең тамашачыларга кызык булыр иде татар гаиләсен эчтән карау, татар гадәтләрен, татар традицияларын күрү, современный гаиләнең тормышын эчке яктан күрү тамашачыларга кызык булыр иде. Мәрьям Саляхова әлеге фильмда шулай ук төп рольләрнең берсен башкара. Экрандагы исеме Әдилә. Ул аңа күнеккән инде. Мәрьямгә кинога төшү бик ошый. Кирәк монда сүзләрне яхшы произносить, как бы бегать правильно, эшләргә анда. Гаяр Нуриманов фильмның авторы һәм продюсеры булса, төшерү мәшәкатьләрен үз өстенә Мәскәүдә эшләүче Казан Club Media дигән оешма алды. Бу татар егетләре төшерү эшенең чын осталары. Авырлыклар турында сөйләгәндә, минемчә, иң авыры ул әлбәттә сценарист язган текстны сүрәтләргә күчерү. Аблай гомумән алганда, бу бит инде иҗат, берләр була. Шуңа күрә бу бик кызыклы һәм мавыктыргыч процесс. Гаяр сүзләренчә, фильмны киләсе елның май-июнь айларына өлгертергә исәп. Иң авыры әле алда. 21-нче гасыр татар гаиләсен сүрәтләүче бу тасмада сугыш, кан кыеш һәм төп геройларны явыз кешеләр кулыннан коткару кебек күренешләргә дә урын бар. Бу күренешләрне әле төшерергә кирәк. Постараемся тамашачыларны удивить үзебезнең татарский кинобыз белән. Тырышырбыз без эшләргә татарский экшен. Мама, смотри. Ой, как красиво получилось, коза. Молодчинка моя. Мам, а когда приедет папа?
Вот, буквально должен уже подъехать. А ему понравится наш подарок? Ну, конечно, понравится. Ты у нас самый лучший для него подарок. А я когда вырасту, я тоже буду готовить перемячи своему мужу. Почему ты так решила? Потому что мой папа обожает перемячи, и мой муж тоже будет их обожать. А-а-а.